Merhaba değerli izleyenler. Bir hadis, bir yorumla birlikteyiz. Assalamu алейкум, мөхтәрәм тамашачылар. Эфирда сезнең белән янә бер хадискә бер җавап тапшыруы. Без бүген дә галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән һәм Аллаһның иң сөекле бәндәсе булган Мөхәммәд Мустафаның мәшһүр хадисләрен аңлатуны дәвам итәбез. Пәйгамбәребезнең бик тә мөһим һәм безгә тормышыбызны аңларга ярдәм итә алырлык хадисләре бик күптер. Шулар арасыннан үз эченә диннең һәр тармагын алган Җабраил хадисенә тукталып китик. Хәзрәти Гомәр радиллаһу анһу хәбәр итә. Бер вакыт без Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям янында утырганда, көтмәгәндә безнең янга күз явын алырлык ак киемле, кап-кара чәчле кеше килде. Аның кыяфәтенә караганда мусафир дип тә әйтеп булмый иде. Безнең беребез дә аны танымадык. Ул тезләре белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмникенә тиеп торырлык итеп, аның каршына утырды. Кулларын үз тезләренә куйды һәм: "Эй Мөхәммәд, миңа ислам турында сөйлә әле", диде. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Ислам ул Аллаһтан башка илаһи зат юк. Мөхәммәд аның илчесе" дип әйтү. Намаз уку, зәкят түләү, Рамазанда ураза тоту, булдыраласың икән, Кәгъбәтуллаһка хаҗ кылу дип җавап бирде. Әлеге кеше: "Син дөрес әйттең", диде. Без аның Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә сорау бирүенә һәм үзе үк аның сүзләрен раславына аптырап куйдык. Аннары ул: "Хәзер миңа иман турында сөйлә", дип әйтте. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Иман ул Аллаһка, аның фәрештәләренә, аның язуларына, аның пәйгамбәрләренә, кыямәт көненә, яхшының да, начарның да алдан билгеләнүенә ышануың ул", дип җавап бирде. Теге кеше тагын: "Син дөрес әйттең", диде. Аннары: "Миңа ихсан турында сөйлә әле", диде. Аллаһыбызның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Ихсан Аллаһны күрмәсәң дә, аны күргән кебек гыйбадәт кылу ул", дип җавап бирде. "Син Аллаһ субхана ва тәгаләне күрмәсәң дә, ул һичшиксез сине күрә", дип җавап бирде. Шуннан соң ул: "Хәзер миңа ахыр заман турында сөйлә", диде. Аллаһның илчесе: "Ул турыда сораулучы кеше сораучысыннан да күбрәк белми", дип җавап бирде. Әлеге хадисне безгә җиткергән хәзрәти Гомәр әйтә: "Бу сүзләрдән соң без әле бик озак вакыт әлеге шәхес белән бергә Пәйгамбәребезнең янәшәсендә утырдык. Аннан соң теге кеше китеп барды. Әлеге кеше китеп күпмедер вакыт үткәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Эй Гомәр, миңа кем сорау биргәнлеге сиңа мәгълүмме?" диде. Мин: "Аллаһы Тәгалә һәм аның илчесе бу турыда яхшырак беләдер", дидем. Ул: "Чынлыкта исә бу Җабраил алейхиссәлам иде", диде. "Ул сезне динегезне өйрәтергә килгән", дип әйтте. Ислам диненең нигезләре хакында бәян иткән Җабраил хадисендә иман, ислам һәм ихсан төшенчәләрен аңлаткан бик әһәмиятле бер хәбәр җиткерелә. Дөрестән дә, Аллаһ Тәгаләгә бер шиксез һәм икеләнүсез чын күңелдән ышану исламның нигезен тәшкил итә. Мөмин кеше иманның һәр нигезенә ышанырга, бирелеп, үзен Аллаһ Тәгалә каршында басып торган кебек итеп гыйбадәт кылырга тиеш. Җабраил алейхиссәлам ул вахи китерүче фәрештә. 4 улуг фәрештәләрнең берсе. Аллаһ субхана ва тәгалә еш кына Җабраил алейхиссәлам аша пәйгамбәребезгә дә хәбәрләр ирештерә торган булган. Әлеге хадистә исә Җабраил кеше сурәтенә кереп, Мөхәммәд ярдәмендә калган барлык мөселманнарга әһәмиятле булган берничә төшенчәне аңлатып китә.
ulaştırdı, anlattı. Yüce Rabbimiz Аллаһ Сүбхәнәһү ва Тәгалә безгә аның иң сөекле кулларыннан булырга, ve камил иманлы, чын ихластан гыйбадәт кылучы, үзен Аллаһ хузурына тулайым тапшырган бәндәләрдән булырга насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мөхтәрәм тамашачылар, исән-сау булыгыз.